20 гасырда авылда туып, 21 гасырда борынгы Сөмбөр шәһәренең матур бер почмагында яшәүче ирле хатынлы Клара һәм Фарук Фәсхетдиновлар балалары читкә китеп яши башлагач хуҗалыкта күпләп кош-корт, куян кебек хайваннар асрый башлыйлар. Бүген аларның кичкенә генә хуҗалыкларында төрле токымлы йөзләгән тавык, 40тан артык куян яши. Моны куяннарга ашатырга уйлады кишәләрне матур иттеләр. Алар бит чисталыкны яраталар. Чиста су эчерәбез без аларга. Bütün asları çista bulsun, kırı bulsun, Faruk babaları onlarını büyük karı. Kuyanlar alганнан бирле хәзер алар кичләрен аш бүлмәсендә телевизор каршына утырып, әнә шулай озын колакларга азык әзерлиләр. Мәли бабай, син дә буш утырма. Куяннарыңа ашат, чистар тәзрәк булыш давай. Алар көтеп торалар хәзер. Узак еллардан бирле куяннар асраучы Фарук абый белдергәнчә, бу хайваннар тәмле һәм чиста ризыкны гына түгел, үзләре яши торган урынның да чиста һәм тәртиптә булуын яраталар икән. Ул йомшак культурный хайван. Аның белә нежно гына обращать ителергә кирәк. Алар ничек әйтим инде? Тешләми, талашмый, биргәнең нашы, ашарга үзләре сырый алмый. Ашаклар бик тәкли башласа, алар сабыргаттан чабып йөриләр, ояларында давай ашарга дип. Дөресен әйткәндә, Фарук абый куяннарны 22 яшеннән бирле асрый. Мин Үзбекстанда да яшәп килдем. Без квартирада барган елларда тора идек. Шул квартира торганда хозяйкадан сырап, шуның сараенда куяннар тоттым. Әлбәттә инде, куяннар күп булган сайын аларны карап, чист тартып тору өчен күп вакыт кирәк һәм чыгымнары да аз түгел. Яраткан әйбер өчен азык жалко тигел, тигел, мин белмим күп машилар. Карым, кармышкаларында азык юк, тутрам да куян. Кичкырын чыгып карым, тәңгегә бирәм, иртә белә кәндезгегә бирәм. Икрас яхшы ашатам. Үзебез үстергәнне ашатабыз инде. Аннары җитмәсә сатып алабыз, авылдан туганнарыбыз да бирә. Күпме киткән белмибез инде, бер-ике шкапчык кишер китә. Алар бит күбә була, кышкыга гына инде без моны әзрәк калдырабыз. Җәйкене булар бөтенесе тула, алар бит балалы инде. Берсе 10-ны, 11-ны, 9-ны, 8-ны. Озын колаклар сау сәламәт һәм таза булып үссен өчен, аларның ашау рационын да төрләндереп торырга кирәк. Мин аларга бутап бирәм, печән бирәм, арпа бирәм, кәпстә бирәм. Кишер бирәм. Куяннарның башлыча кәбестә белән кишер яратканын белсәк тә, без аларга шаяртып кына күчтәнәшкә дип маймыллар ярата торган банан алып килгән идек. Банан ашар микән? Банан да ашыйлар, банан. Биреп кара әле, биреп кара. Иван, ну-ка, менә ничек ашый. Банан буларга сирәгеләгәдер инде бәйрәмнәрдә генә име? Бәйрәмнәрдә бирәбез берәрне. Көп бирмәбез инде. Клара белән Фарук абыйга карап торасың да гаҗәп каласың. Алар куяннарны үз балалары кебек яраталар. Сабый бала сыман тәрбиялиләр. Бер җылны берсе анасы авырып үлеп китте. 8 куян баласын мына ундый шприцлар специаль саталар. Шуның белә кәҗәсете ашатып үстердек шуларны. Барсы да үсеп җитте. Фарук бабалар аларны детский ванныга алып керә, кухняда мин шуларны ашатам. Матурайып түгәрәкләнеп китәләр, алып чыгып китә. Көненә 3 тапкыр шулай ашатып үстердек үзләрен. Без бердә булганда куяннар турында бик күп яңа мәгълүмат алдык. Аларны тәрбияләү, ашату һәм үрчетү турында гына түгел, аларны үзеңә ияләштерү, кулга алу серләре белән дә белеп кайттык. Колагыннан тотмыйбыз без. Без моны аркасыннан тотабыз. Аркасыннан тотарга кирәк. Колагыннан тотарга ярамый. Саң ул бәгелеп төшә, турайта алмый ул, йөртәлми, аның бөтен нервный системалары үлә. Без бердә булган арада озын колаклар безне дә үз иттеләр бугай. Курыкмыйчан кулга килеп, кычаклаудан да курыкмый башладылар. Фарук абый әйткәнчә, куяннар чисталык һәм тынычлык яраталар икән. Шуңа күрә киләсе елда 2023 ел безнең илләребезгә тынычлык, дөньяларга иминлек алып килсен иде дип, без бүген инде менә шушы 5 айлык Дания белән сезгә шундый теләкләребезне юллыйбыз. Ульяновскан, Рамис Сафин, татарлар.